Сәлам, шаяннар! Өйгә, мәктәпкә, кибеткә, кая гына барсак та, бездә юлда дөрес йөрергә кирәк. Бу авыр, миннән булмас диеп уйлыйсыңмы? Ялгышасың! Бергә без бөтенесен дә өйрәнербез. Башлыйк! Күз алдыңа китер, син мәктәпкә барасың яки бакчага барасың. Һәм сиңа юл аркылы чыгарга кирәк. Ә машиналар тыз да быз йөреп торалар. Нишләргә? Сиңа ярдәмгә беренче билге, җәяүлеләр билгесе килер. Билгегә игътибар ит. Зәңгәр шакмак эчендә ак өчпочмак, ә аның уртасында кеше ясалган. Ә астында аның нәрсә? Тәк, тәк. Минем моны каядыр күргәнем бар. Ә, зоопаркта зебра да шундый акыллы каралы бит. Бу шулай ук зебра, ләкин зоопаркта түгел, ә юлда. Юлны чыгарга безгә зебра гына түгел, ә светофор да ярдәм итә. Ләкин аның турында киләсе тапшыруларда. Димәк, дуслар, зебраны һәм мондый светофорны күрсәгез, курыкмыйча юлны чыга аласыз. Ләкин мөһим әйбер бар. Башта сул якка, ә аннары соң уң якка карарга кирәк. Өйрәнгәннәрне ныгытыйк. Җәяүле билгесен тап. Әйе, дөрес. Юл аша чыкканда безгә башта кайсы якка карарга кирәк? Дөрес, сул якка. Юл билгеләре белән дус булсак, алар безгә һәрвакыт ярдәмгә килер. Сау булыгыз!